Игътибар итегез. Шундан да келәм читендә ике тренер. Ике көрәшнең дә әтиләре тренерлар сыйфатында бүген улларына, егетләренә ярдәм итә. Радик Салахов сәй егете. Соңгы елда түгел, соңгы ярышларның барысында да җиңү яулаган егет. Оценка. Бизгә токылга. Россиянең спортасы исемен яулады. Яшьләр арасында берничә тапкыр Татарстан беренчелеге җиңүчесе. Ялгышмасам, Россиядә яшьләр арасындагы Россия беренчелеген утып кайткач, Марат Юсупулы Әхмәтов көрәшчеләрне бүләкләгән иде һәм шул чакта Радик Салаховны читкә армиягә җибәрмичә Казанда калдыруын ярдәм иткән иде. Радик Казанда калды һәм татарча көрәш буенча шөгыльләрен ташламады, көрәшен дәвам итте. Һәм Батырлар бәйгесе турнирында катнашу дәрәҗәсенә иреште. Когда көрәшәбез. Ришат Гайнетдинов бүгенге көндә Минзәлә районы данын яклый. Татарстан чемпионы, Муса Җәлил турнирларының 4 тапкыр чемпионы. Оценка көрәшә. Икесенә дә беренче китә түгел, көрәшчегә дә. Тормыш иптәше Аксу белән бик матур исемле кызлар үстерәләр. Назлыгөл һәм Сәйдә. Ришатның өстой кызлары бар. Назлыгөл һәм Сәйдә. Радик Салаховка өйрәтмәгән. Уртага көрәшчеләр. Көрәшне дәвам итәбез. Көрәшәбез дигәннәр алымнар күрсәтәбез. Олы яшьтәгеләр дә, кече яшьтәгеләр сезне карарга килгәннәр. Болай җыру түгел көрәшү. Олы яшьтәгеләр дигәндән, Әхмәт абый көрәшне карап утыра, данлыклы тренерыбыз, данлыклы көрәшчебез Гайфетдин абый Мөхәммәдиев. Аңа шушы көннәрдә 75 яшь тулды, шул уңайдан алкышлап алыйк. Гайфетдин абый Мөхәммәдиев 75 яшен тутырды. Гайнетдин абый, рәхмәт сезгә, Гайнетдин абый, көрәшне ташламыйсыз бер кайшында. Оценка судьялар. Көрәш тукатабыз. Оценка. Икесенә дә кисәтү, прямая стойка, туры стойка куябыз. Икенче кисәтү икесенә дә. Икегә ике, туры стойкада көрәшәбез егетләр. Җиңүче ачыкланмады. Исәп 2-2, уртак нәтиҗә. Шуңа күрә югары торыш. Уртага көрәшчеләр, туры стойкада. Күкрәкне күкрәккә терә. Мотор итеп. Без дә сезне карыйбыз, тамашачылар да сезне карыйбыз. Бер генә булса да алым күрсәтегез. Аяк ачты белән. Бер
активный действует в Гайне Демисмен. Hürmetli tamaşaçılar, bizden yeşil sölgülü küreşçi iki tapır alımını amtıldı, ameliyatı çağırıp bitiralmadı. Anın kındaşına bu şırakta kisatı bildirildi. Son bir an önce kisatı.